Üstəlimizdə bugün yuqa. Qamыр әзерлик. Soğutqa şüprə, süt salabız. Şeker, qımı, tuz, yumurqa ısıtabız. Eritilgan otlanma üstəb yaxşılab bulğatabız. Уксус белән сүндерелгән чәй содасы һәм ванилин салабыз. Un üstәп камыр басабыз. Егерме минут чамасы үзләндерәбез. Йөз граммлык кисәкләргә бүләбез һәм түгәрәк формага китерәбез. 1,5 мм калынлыкта җәябез. Һәр түгәрәкне ике яктан да асыл төскә кергәнчә майлы табада кыздырабыз. Табынга кайнар юкаларны сары май белән майлап чыгарабыз. Буа аякларыннан юка әзер дуслар, тәмле булсын.